Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Бикбаева Зөлфия Равил кызына юллыйбыз. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Азгат Каюмович, яраткан кызлары Кирюхиннар һәм Рашитовлар гаиләләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1970 елның 27 гыйнварында Иске Зеленое авылында якты дөньяга аваз сала. Акыллы, тыйнак булган кыз бала мәктәпне тәмамлап Ульяновск шәһәрендә тәрбияче һөнәрен үзләштерә. Иң матур чагым дип, әткәй белән бергә танышып кавышкан вакытын искә ала. 30 ел элек алар гаиләләрен корып, безне, ике балаларын матур килеш, татулыкта һәм мәхәббәттә тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә ике татлы оныклары Карина һәм Рафаэльнең һәр адымнарына, һәр казанышларына да шатланышып гомер итәләр. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп инде байтак еллар үткәнбез. Ике балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Әни дигәч, безнең башка тагын нинди әниләр була ала икән дигән күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Чөнки син әнкәй бар аналар идеалы. Балаларыңны ярата беләсең, оныкларыңны балаларыңнан да көчлерәк сөя беләсең. Иртәме, көнме, төнме, кирәк булса син очып җитәсең. Тормышта синең киңәшләреңнән башка без бер дә яши алмабыз төсле. Ә синең хәер-фатихаларың безгә хәтта тирән суларга мөмкинлек бирә сыман. Шул кадәр сине яратабыз, сөеклебез, кадерлебез, тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың. Безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш табыш, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт әни. Сине чын күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Ходай саулык сәламәтлектән аермасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Әти белән тигезлектә, балалар һәм онык-оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Әле һаман без дип яшисең син. Күптән инде зурлар булсак та, аз булыр күк әнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Сызламасын аяк-кулларың, ширне белмә, кайгы-хәсрәт күрмә, япь-яшь булып калсын күңелең. Яшәү шатлыгы син безнең өчен, яхшылыгың белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянабыз, безнең өчен һәр чак кирәк син. Алгы көннәрдә дә бәхетебез булсын иде тулы, түгәрәк, синнән җылы алып, һаман шулай гомер кичсәк иде бергәләп. Хөрмәтле Зөлфия Равиловна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын.
бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.